Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 30 август. Бүген республикабыз һәм мәркәзебез Казан бәйрәм итәләр. Татарстанның баш каласы Казанны туристик үзәкләренең берсе дип әйтсәк, бер дә ялгыш булмас. Ул үз йөзен булдырган, яше 1000 елдан артып киткән тарихи шәһәр. Казанга килүче кунаклар аны кемгә күбрәк ошаталар икән? Шәһәребезнең холкы нинди? Бу сорауларга экскурсияләр алып баручы Гүзәлия туташка бик тә кызыклы җаваплар ишетергә туры килә. Хәерле көн, Гүзәлия, исәнмесез. Исәнмесез, Эльза. Экскурсиягә килгән кунакларга сезнең сорау биргәнегез бармы? Казан аларда нинди образлар тудыра икән? Аларны кемнәргә тиңлиләр? Безгә Казанга килгән кешеләргә дә һәм шәһәрдә яшәгән казанлыларга да шулай ук ул сорауны биргәнем бар һәм бик төрле җаваплар китерәләр. Күп кеше әйтте, Казан ул ир кеше күбрәк дип, ләкин бик күп җаваплар шулай ук хатын-кыз турында биргәннәр һәм бик еш очрый торган җавап ул Казан, Сөембикә дип. Шулай ук кешеләр бик еш җавап бирделәр, безнең Казан кеше буларак ул шул актив, амбициоз кеше, бәлки ул волонтер, спортсмен, рәссамчы, чиновник, төрле-төрле профессияләрне әйтеп чыкканнар һәм шулай ук бер яктан безнең шәһәр кеше буларак хәйләкәр кеше һәм аның тарихы ике төрле һәм шәһәр үзе дә бер сүз белән аны сурәтләп булмый дип. Һәм шулай да күбрәк хатын-кыз образы белән бәйлиләр дип әйттегез Казанны. Ә чыннан да нинди хатын-кызлар, нинди атаклы хатын-кызлар биредә яшәгәннәр? Әйе, безнең шәһәрдә аеруча 19-20 гасырда карасак, бик танылган татар шәхесләр именно хатын-кызлар булганнар. Ләкин элегрәк вакытны карасак, Сөембикә, Гәүһәршәт, Нурсолтан, бик танылган ханбикәләр 15-16 гасырда яшәгән. Фатиха Аитова биредәге белемне, мәгърифәтне үстерү өчен зур өлеш керткән ханымнарның берсе. Казанга килә, кияүгә чыга Сөләйман Аитов, бик бай булган татар кешесенә. Үзе ул Оренбург өлкәсеннән килә һәм бик бай гаиләдән, шулай ук үзе Яушев гаиләсеннән. Ул кияүгә чыга, бишенче хатын булып, ләкин аны алдыннан булган хатыннары инде вафат була шул вакытка. Һәм 20 яшькә кечерәк ул үз иреннән караганда. Һәм аның төп теләге була, буларак, кызларга кечкенәдән үк белем бирү. Һәм башта ул Сукно бистәсендә кызлар өчен мәктәп ача. Аннары Иске Татар бистәсендә Тукай урамында башлангыч белем бирү кызларга мәктәп ачыла һәм аннары бик күп эш алып бара татар гимназиясен ачу. Ул Казанда чиновниклардан сорый рөхсәт, ләкин бирмиләр. Ул Петербургка барып, ул рөхсәтне ала һәм шулай ук үз ире белән бергә алар Европа буенча Австро-Венгрия, Алман илендә, төрле җирләрдә булып, иң яңа алдынгы методикларны җыялар, чөнки ул методикаларны үз гимназиягә кертү һәм кайтып, Монда гимназия уналтынчы елда, 1916 елда гимназияне ачалар инде Иске Татар бистәсендә һәм бу Казанда беренче гимназ, татар гимназиясе була. Ирләр өчен гимназия, татар гимназиясе булмаган вакытта кызлар өчен гимназия ачыла. Һәм шулай ук Казаныбызда бик тә кызыклы бер ханым яшәгән, ул үтә дә француз модасына гашыйк булган. Биби Мәрьям Бану Апакова, Апаков гаиләсендә туа, ләкин 20 яшендә, 20-21 яшендә булганда ул кияүгә чыга. Имам Шамилнең улы Гази Шамил аның ире була. Кем шул? Ул үзе Шамил, кече Шамил инде әйтсәк була, 46 яшендә була һәм Шамил армиядә ул офицер буларак армия эшен тәмамлый һәм Казанга килеп ул өйләнә. Биби Мәрьям Бану аның яшь хатыны була һәм Биби Мәрьям Бану Апаков гаиләдән булгач, ул бик белемле, рус телен дә белә һәм, мәсәлән, Казанга килгән француз әйтә, яза, хатын-кыз, татар хатын-кызлары кебек калфакта йөрми, кечкенә генә эшләпә, бите ачык, русча бик матур итеп сөйләшә, ди Шарль Рабо, француз. Һәм әнисе вафат булгач, Иске Татар бистәсендә җир бирелә. Биби Мәрьям Бану шул Франциягә гашыйк булгач, ул Франциядә Франциядә төзелгән кебек, безнең Иске Татар бистәсендә шулай ук яңа йорт төзи. Бу хәзерге вакытта Габдулла Тукай музее, ә элеккеге исеме Шамил йорты. Күрәсезме, унтугызынчы гасырның ахырында һәм егерменче гасыр башында бик күркәм һәм данлыклы булган татар хатын-кызлары яшәгән һәм шундый зур эш алып барган татар халык мәдәниятен үстерү, татарга белем бирү һәм хатын-кызларын күтәрү һәм бик күп шундый кызлар тагын булган һәм бу берничә генә хатын-кызларны әйтеп киттем. Элегрәк яшәгән татар хатын-кызларының киемнәре дә бик үзенчәлекле булган һәм бу турыда сезнең кулыгызда булган фотосурәтләр сөйлиләр. Ягыннан киенгәннәр татар хатын-кызлары. Битләре дә капланган, чәчләре дә капланган, күлмәкләре дә озын, итекләр, читекләр, шулай калфаклар, чулпы, хәситә һәм бик төрле татар хатын-кызына хас булган әйберләр. Ә аннары егерменче гасыр башында инде үзгәрә безнең татар хатын-кыз костюмы, чөнки Европа, Россия мода влияниесе аркасы, влияние аркасында инде шундый күбрәк модерн стилендә костюмнар, киемнәр, күлмәкләр килә һәм башын, башларында гына фотоларында күренә калфак кигән. Калфак, менә калфак турында әйтеп киттегез. Безнең язучыбыз, фәлсәфәче Рабит Батулланың да бу турыда үз фикере бар. Бүгенге көндә калфак кияләр театрларда, хәтерлисезме? Кечкенә генә менә шушындый гына име, матур гына, нәни генә, нәфис кенә калфак кияләр кызлар. Ә бит ул борынгы вакытта кечкенә булмаган, ул менә, менә, менә нинди булган калфак. Күрәсезме? Бу инде 19 гасырда эшләнгән калфак, менә икенчесе башка җирлектә. Менә бу башка киелгән, менә татарлар бит име кар илендә яши. Төньякта яши. Шуңа күрә хатын-кыз үзенең башын саклаган, менә болай иттереп кигән дә, менә болай иттереп астырып, менә шулай иттереп асырып куйган. Менә болай иттереп. Инде бик нык бураннай булса, ул батырып кигән калфакны. Калфакның аның файдасы булган. Башка салкын тимәсен өчен, җил өрмәсен өчен, менә шушылай үреп, бәйләп эшләнгән, тегеп эшләнгән булган име. Әкренләп, әкренләп хәзер безнең име зәвыклы хатын-кызларыбыз калфакка үзгәрешләр кертә башлаган. Менә болай гына әйттереп эшли башлыйлар аннан соң. Монсын бөтенләй төшереп калдыралар. Менә менә шушылай иттереп теге калфак шикелле генә әйттерәләр дә, менә монысы төшерә. Ләкин бит әкрен генә, менә хәзер мин сезгә күрсәтәм нинди булганын. Менә ул калфак. Нинди гүзәл, гүзәл кыз. Аннан менә бу энҗе калфак. Менә бу да энҗе калфак. Ә монда энҗе юк. Мин күрсәткән баягы калфакта. Аннан соң мин сезгә бриллиант, ягъни алмаз ташлы калфакларны да күрсәтермен. Әкренләп-әкренләп бриллиант кадый башлыйлар. Мәсәлән, менә бу энҗе һәм бриллиант калфаклар байлар. Байлар нәселләре име. Бай нәселдән. Менә бу да энҗе калфак. Монда байлар инде болар, бай хатыннар. Менә барсы да. Ә менә бу, менә бу Дәрдемәнднең кызлары. Дәрдемәнд миллиардер, алтын базлары хуҗасы, 25 алтын базына хуҗа. Шуның җидесе шул кадәр золотоносный име, бай име. Менә бында инде алмаз ташлы калфаклар күрәсезме, ничек кечерәйгән. Менә мондый асылынып салынып тормый. Менә шушылай иттереп үзгәрә бриллиант. Ул затлыга әверелгән. Теге җылыга, җылылыкка киюдән баш, башка без затлылыкны күрсәтү, байлыкны күрсәтүгә әверелгән. Менә бер формасы менә. Менә монда ничек. Гаҗәеп матур. калфаклар. Хәзер мин сезгә тагын менә күрсәтәм менә артисткалар революция хәтле артисткалар Болгарская, Арапова, Кариев, Болгарская, бу Әшрәф Синеева, Заһидә Тинчурина. Ул бит генерал кызы, статский советник кызы. Менә аның энҗе, энҗе генә түгел, аны алмаз калфаклы. Ә Әшрәф Синеевның инде энҗе калфак. Ул инде арзанрак энҗе калфак. Менә зурайтып күрсәткәндә бик матур булыр иде. Хәзер менә тагын бер калфакны күрсәтеп китим. Менә. Менә бер бай хатыны үзенең гаиләсе белән. Әнә уртада кызы, җитлеккән кызы. Ул әнә бу бриллиант калфак. Ягъни алмаз калфак. Менә хәзер мин сезгә күрсәтәм Сара Шахкулова дигән шәхесне. Бу математика бетергән, Сорбонны да нидә бетергән, име шул кадәр ул башлык ни була име. Бу ханнар нәселеннән, бу Касим, Касим ханлыгыннан. Касим ханлыгыннан. Э, ягъни э, Мәскәү тирәсендә була Касим ханлыгы, менә шуларның нәселеннән Шахкулова дигән сүз, шах кызы дигән сүз. Шакулова, аны инде Шакула дип йөртәләр. Менә ул инде э, алмаз алмаз кашлы калфакны кигән. Менә шулай иттереп без әкрен генә әкрен генә калфакның ничек үзгәргәненә килеп җиттек. Хәерле көн, Татарстан. I love Kazan. I love Tatarstan. I love to walk in Bauman Street and to Gorky Park. I like to meet people and to speak about interesting things. Бәйрәм белән. Сәлам! Бүгенге бәйрәм ул күп милләтләрне берләштерә. Ә бүгенге Татарстан ул алдынгы төбәк. Бүген Татарстан ул татар милләте, татар теле һәм татар мәдәнияте үсеш алган төбәк. Без, чит илдә яшәүче татарлар, Татарстанга безнең ватаныбыз, ә Казан безнең башкалабыз кебек карыйбыз. Сезгә чын күңелдән сәламәтлек һәм гаилә иминлеге телибез. Бергәләшеп Татарстан үсешенә өлеш кертергә насыйп булсын. Татарстанны һәм башкалабызны ни өчен яратасыз дигән сорауга һәрберебезнең үз җавабы булыр. Әлбәттә инде, бу бит минем туган ягым, аны яратмый мөмкин түгел дип әйтүчеләр дә аз булмас. Ә шул ук вакытта Казанга кунак булып килгәннәр арасында да шәһәребезгә мәңгегә гашыйк булганнары да юк түгел. Киләсе сюжетыбызның герое Зоя Спицына нәкъ шундыйлардан. Без аның белән очрашып, шәһәр буйлап сәяхәт иттек. Хәерле көн, Зоя, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, исәнмесез. Ничек килеп җиттегез? Хәлләрегез ничек? Яхшы, бик әйбәт. Әйдәгез Казан буйлап сәяхәткә. Әйдә. Зоя Калугада туып үскән рус кызы. Казанга беренче тапкыр ике ел элек килеп эләгә. Әлбәттә, шәһәребез турында элек тә ишеткән була. Башкалабызга аяк баскач, шундук аңа гашыйк була. Шәһәр урамнарын күргәч, исем китте. Матурлыгына, чисталыгына, яктылыгына сокландым. Казан белән якыннан танышырга уйладым. Монда яшисе килә башлады. Яңа ел бәйрәмнәрен Казанда каршы ала башладым. Танышларым күбәйде, алар арасында дуслар таптым. Шәһәрнең тарихы белән кызыксынып киттем. Алай гына да түгел, Казан турында социаль челтәрләрдә блог ачып җибәрергә булдым. Аны О Казани с любовью дип атадым. Миңа биредә яшәүче кешеләр күңелемә якын. Сез ачык, ярдәмчел, һәрвакыт хәрәкәттә, мәгълүматлар белән бүлешәсез. Стараются что-то тебе рассказать, что-то показать. Они очень дружелюбные, открытые. И вот это для меня подкупает. Уже мало того, что город очень красивый, который мне нравится, больше того, мне здесь очень нравятся люди. Зоядан мин, әгәр дә Казан сездә нинди образлар тудыра, ул ир кешеме, хатын-кызмы? Сезнең фикерегезчә, Казанга ничә яшь дип сорадым. По моим ощущениям, Казань это очень молодой город. Минемчә, Казан бик яшь шәһәр. Тиз үзгәрүчән, гел хәрәкәттә. 25 яшьләр чамасындагы хатын-кыз. Ул бөтен нәрсә белән кызыксына, кунакчыл хуҗабикә. И радушная хозяйка. Алдан әйткәнемчә, Зоя, Татарстаннан ерак урнашкан рус шәһәрендә туып үскән рус милләтле кыз. Татарстанны шулкадәр яраткан, хәтта татар телен дә өйрәнә башлаган. Это дает совершенно новые горизонты возможностей открывает. Это другой уровень общения, другой уровень доверия. Минем өчен бу бик мөһим, чөнки яңа тел өйрәнү яңа киңлекләр ача. Милләтне яхшырак аңларга ярдәм итә. Шулай ук тел өйрәнү кызык һәм мавыктыргыч. Рустама Минниханова, который сказал. Рөстәм Миңнеханов бер интервьюсында болай дигән иде, Татар телен белсәгез, сез башка төрки телләрне дә аңлый алырсыз, дип. Ә татар җырларын тыңлау күңелемә аеруча ләззәт бирә. Анда нәрсә турында сүз барганны аңлыйсы килә башлый. Мәхәббәтем, кайдасың син, кайдасың син, мәхәббәтем, а-а-а. Зоя, рәхмәт бүгенге очрашу өчен. Без сезгә бары тик уңышлар гына телибез. Казанда һәрвакытта да сезне көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Мин Казанны яратам. Греция башкаласы Афинадан Татарстан башкаласы Казанга кайнар сәлам. Я очень люблю Казан за ее добрых и разных людей. Байрам белән! Иҗатында милләт, намус, вөҗдан, иман турында күп сораулар куйган, туган тел турында уйланган Нәкый Исәнбәтнең Туган ил шигырендә мондый сүзләр бар. Анда кайтсам, мин дә башка, анда мин дә сандугач. Туган илләрдән аерылган чакта да ата-бабаларыбыз белән бәйләнгән җепләрне өзмәгез, туган нигезегезне онытмагыз. Барыгызга да күтәренке кәеф теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән бүген саубуллашам. Барыгызны да бәйрәм белән котлап калам, бәйрәм белән Казан, бәйрәм белән республика!